Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Түгел бер атнадан күрештек. Музыкаль каймақ хит парады сезнең экраннарда. Аның алып баручысы мин Лилия Хайруллина. Озакламый май бәйрәмнәре җитә. Җырчыларыбыз әзерме? Аларның нинди планнары бар? Бу хакта алдагы 1 сәгать барышында сезгә сөйләрмен. Башладык. Музыкаль каймақ хит парадын яхшы яңалык белән башлап җибәрик. Бездә премьера каршы алабыз.
син каверлар жырлыйсың. Синнен дә матуррак жырлаучы юк. Күптән Тим ТВ премиясенә эләгергә хыялланасың. Кызыл келәмнән йылдызлар белән бергә узасың килә. Димәк, Тим ТВ телеканалы оештырган Минем соло дип аталган кавер бәйгедә катнаш. Яраткан җырыңа кавер ясап, видеога төшер. Социаль челтәреңә Тим ТВ премиясе 2023 хэштегы белән урнаштыр. Үзеңне Тим ТВ телеканалында күр һәм премияга билетлар ут. Бәйге турында тулырак tv.tatar сайтында. Сиңа уңышлар теләп калабыз. Һәм музыкаль қоймак хит парадан дәвам итәбез. Киләсе резидент сезнең экраннарда. Дуслар, без сезне 27 май Тим ТВ премиясен топшыру тантанасына чакырабыз. Тим ТВ телевизион премиясына 8 ел. Шикләрне белмәүче музыка бәйрәме. 2015 елдан башланган әлеге тантананы бүген татар музыкасына гашыйк тамашачы туры трансляция аша җир йөзенең төрле почмакларыннан күзәтә, яратып көтеп ала. Кызыл келәм, зәвыклы номерлар, экстравагант образлар, популяр хитлар, яраткан артистлар, берничә сәгатьлек мавыктыргыч музыкаль шоуны сез дә үз күзләрегез белән күрә аласыз. Казанның үзәгендә, пирамидада очрашырбыз. Ә хәзер хит парадны дәвам итеп, сезне Гөлүсә һәм Закир Шахванга тапшырабыз.
Кенләшеп қарасың бар дүния Яшә мине назлап кына Ташысыннар хисләр син тыйма Ярат мине, ярат мине Яшим синең сөю белән Синең сөю миңа дәва Синең белән генә җаным синең белән Атлыйм бәхетенә таба Мин сине язлардан эзләп таптым Мин сине үземә караттым Мин сине өзүлүп яраттым, яраттым, айырмасын Кына Раббым Ярат мине, ярат кына Кенләшеп карасын бар дөнья Яшә мине назлап кына Ташысыннар хисләр син тыйма Ярат мине, ярат мине Күңелләрдә гел яз булсын Ярат мине, ярат мине Җаннарга гел сөю кылсын Сине генә, сине генә сөямен Синең өчен генә янып киямен Синең өчен генә киямен Сине генә, сине генә сөямен Синең өчен генә янып киямен Синең өчен генә киямен Мин сине өзелеп яраттым, яраттым Айырмасын Кына Раббым Ярат мине, ярат кына Кенләшеп карасын бар дөнья Яшә мине назлап кына Ташысыннар хисләр син тыйма Ярат мине, ярат мине Трапезников май ялларында элек дуслар белән шашлыкка бара идек ди. Ә хәзер ул бу ялларда эшли икән. Шуңа күрә шашлыкны күчерергә мәҗбүр була җырчы. Хит парата ул Лилия Хамитова белән җыр башкара. Менә аларның дуэтын да күчерергә туры килде. 8-нче урыннан 7-нче урынга тыңлыйбыз. Эшләрендә турады да кыз
Айда май айында ішінен отпуск алып, бір талсымлы жерге барырға жина. Тек қайда екенін әлігі сыр етіп сақлай. Менің қалса ол өзінің социаль шілдерінде сізнің білен ортақлашыр, көзетіп барығыз. Әхазір оның TMTV Production командасы білен шірген клипін қорайбыз. Экранларда Айда. Yıldızlardan birge,
Ришат Фазлиахметовның 1 май көні бик истерекле дата болып санала. Оның хатынының әнисінің туған күні екен, һәм шулай ук Ришатның мәрхүм әнисінің дә 1 май туған күні болған екен. Ә май елларында Ришат концертлар белән гастрольгә китергә җыена. Уңышлар теләп калабыз, һәм Ришат Фазлиахметовның мәгънәле клибын куеп җибәрәбез. Брат, тойгада да шатлыкта да гүл бергә булырбыз. Без сине ташламаячакбыз. Рәхмәт сезгә, җигитләр, рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә шулай бергә яшәргә сыгылда көннәрдә дә гәс. Уру! Үкенмә үткәннәргә, үкенмә киткәннәргә. Үкен син дус булып йөреп, сереңне сөткәннәргә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакыт Тур кара күзіне Үкініме өз өзіңем Кешілерінің сөзіне Хәр вақытта дұрысын айтып Тур кара көзіне Үкінулер сағышлар Юғалтулар табышлар Хәр кімге де айрым-айрым Бирелер шул язмышлар Үкінмә өз өзіңе Кешілерінің сөзіне Хәр вақытта дәресін айтып Тұр қара көзіне Үкінмә өз өзіңе Кешілерінің сөзіне Хәр вақытта дәресін айтып Тұр қара көзіне Белгәннәргә, карама көлгәннәргә, ышанма мәңгегә диеп, вәгъдәләр биргәннәргә. Үкенмә үз үзеңә, кешеләрнең сүзенә, һәр вакытта дөресен. Ришат. Нәрсәгә кирәк мин сиңа монда килеш? Кешеләрнең сүзенә, һәр вакытта дөресен әйтеп. Тур кара күзіне, Хәр вақытта дұрысын айтып, Тур кара күзіне. Бәйрәм абый май елларында ни эшли дисезме? Ул эшләячәк. Бакчада түгел, ә мәҗлесләрдә. Элек мәктәптә укыганда май бәйрәме авылда үтә иде дип искә ала җырчым. Топ 10 иң яхшы алып баручылар исемлегендә булган Бәйрәм абыйны җырлатабыз. Еллар алға бара Еллартыннан юллар қала Шапқан бола біз ғымірге Шапқан бола біз ғымірге Вақыт артыннан жетерге Тұқта вақын тұқта Біргіні минутқа Біргіні секундқа Тұқта, тұқта, тұқта Тұқта, енді тұқта Яқабыздан тұтма Кеште,
Әй, қуабыз дүнияны, қуабыз біз тұрмышыны. Атлыйбыз, егіребіз біз, атлыйбыз, егіребіз біз, тұтам дейіп білебіз. Тұпта вақыт, тұпта, біргіне минутқа, біргіне секундқа. Тұпта, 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 енді тұпта, яқабыздан тұтма. Берішімейбіз кеште, ұнатыма, ұнатыма. Һәм иртәгә, бар уйларыны шын итәргә, иңне иңгә куеп бергә, иңне иңгә куеп бергә, ғөмір юлларын үтәргә. Тукта вақыт, тукта, бер генә минутка, бер генә секундка. Тукта, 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 инде тукта, яқабыздан тутма. Кеште, ұнатыма, ұнатыма. Тукта вақыт, тукта, біргіне минутқа, біргіне секундқа. Тукта, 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 енді тукта, яқабыздан тутма. Берішімейбіз кеште, ұнатыма. Жерші Лилия Гимандинова май яларында бақшаларына барып, жерде қозынып, ғайле білен вақытын өткерірге жейіні. Оннан әтесі яныңа шолыға, хәм мүслим яқларына да қойтырға есебі бар екен Лилияның. Әлі жерші 90-шы, 2000-шы еллар қатиресі білен ортақлашты. Кішкені вақытта шолыда баратқа шығып кетейдік. Мир проспекті машиналар орынына кішілер білен тулайды. Йол бұйлап шарлар, темлей бірлер сотыла. Әттен ебіз опаларын білен шул паратны қорарға бәйрем кейфін көтерірге барайдық де ол. Хәзіргі вақытқа, хәзіргі мезгілге әйленіп қойтабыз да, Лилия Гимандинованы жырлатабыз. Ол бұатнада 3-ші орында. Ya Allah.
Алсу һәм Азат Фазлиевлар май бәйрәмнәрендә гаиләсе, якыннары белән бергә булырга җыена. Клипларындагы кебек, шаулап, гөрләп, йылмайып килеп. Әйдәгез, без дә бу клипка күз салыйк. Нур Ялауларың гүрләүләрең Мәхәбәттән тұрған жар Кетіп алған шаптығыбыз Абыйларына сіңіл Өзіңе тартып тұрасың Гел сенің янда күңел Әнисенің қызы ол Әнисенің қызы ол Үштеки бала, үштеки Тек бәхетіне еме бұл Әтесінің қызы ұл Әнесінің қызы ұл Үштеки бала, үштеки Тек бәхетіне еме бұл Әні қияш Илахи бір затылы нұр Елауларың гүрләуләрің Мәхәбәттен тұрған жұр Әнесінің қызы ұл Әнесінің қызы ұл Үштеки бала, үштеки Тек бәхетілігіне бұл Әнесінің қызы ұл Әнесінің қызы ұл Үштеки бала, үштеки Тек бәхетілігі де Қызы ұл, ұл, ұл Әнесінің қызы ұл, ұл, ұл Үштеки балам, үштеки Тек бәхетлігіне бұл Әтесінің қызы ұл Әнесінің қызы ұл Үштеки балам, үштеки Тек бәхетлігіне бұл Үштеки балам, үштеки Тек бәхетлігіне Безнең социаль челтәрләргә язылыгыз, дуслар. Яңа чыккан тапшыруларны, яңалыкларны биредә күзәтеп бара аласыз. Абсолют җиңүчене билгеләгәнче башта барлык катнашучыларны искә алып чыгыйк. Ярат мине, күңелләрдә дөньяс басын.
Ökünme öz özüne Kişilerinin sözüne Her vakitte dersin aytıp Dur kara kuzuna Tukta vakit tukta Bir gene minutka Bir gene sekundka Tukta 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 Қозан егітләрі мой бошында традиции бойынша әти әнилеріне бұлышырға қойта екен. Онлары табиғатке шығып пикник форматында біргәләп дә ял етелер. Біз барыбызда қызмет сүйіш егітләр, хәм шәп етіп ял етерге дә яратабыз деялар. Тұрыш екенләрі көрініп тұра. Шынки бұ анада Қозан егітләрі бірінші позицияны яулады. Оларны қытлыйбыз хәм клипларын қорыйбыз. Айнурана көрші дүнәрім Үміт сөнмей хаман күтәм Бірден бірім сүйгәнім Яғлар бұлар яннарыма келше Айнурана көрші дүнәрім Үміт сөнмей хаман күтәм Бірден бірім сүйгәнім Яғларға қалдырма Сағышта яндырма Қайда сені күзәлім Күтә сені үрәгім Яғларға қалдырма Сағышта яндырма Шәшәк атты, бірден бірім сүйгәнім Минім ерәк сені күтә Қойда икен азлы яларым Күңіл күлім шәшәк атты Бірден бірім сүйгәнім Яғларға қалдырма Сағышта яндырма Қойда сені күзәлім Күтә сені үрәгім Яғларға қалдырма Сағышта яндырма Қойда сені күзәлім Бірінші орын иде дұслар. Шуның білен топшыруыбыз оқырына яқынлашты. Сіз популяр жырлардан тұрған музыкал қоймақ хит парадын қорадығыз. Оның алып барушысы мен Лилия Хайруйыны болдым. Келесі шырашыларға қадар елмайып, күліп ешегіз. Пока-пока!